Assalamu alaikum, muhterem millettəşlər. Siz Tataristan Яңа Гасыр kanalında Tatarlar tapşırığını qarıyısınız. Bugün yakşəmbə həm hər vaxtdağıca atna davamında xalqımız tırmışında bulğan qay bir vaqiqalarını barlarımız. Kişini rizq yürtədi xalq məqəli. Bütün dünyaya sibilib yaşavçı millettəşlərimizin bir ülüşü Komi Respublikasındağı mərkişirə. Anın başqalasında indi 27 yıl Tatar Başqırt Milli Mədəni Muxtariyyəti işli. Şuşu günlərdə Komi Respublikasının Sığtıfqar şəhərində yerli Tatarlar həm Başqırtlarının 6-cı qurultayı uzdu. Əligi şarada bizning tüşürü türkümü də işlədi. Söz Leysen Hajiyevağa. Коми Республикасында яшәүче татарлар һәм башкортларның иң беренче кырылтайы 1998 елның 22 маенда узган була. Бу юлы рәсми чара Комида татар һәм башкорт милли мәдәни мөхтәриятының 20 еллыгына багышлап оештырылды. Кырылтай эшендә Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев та катнашты. Biz көбіміз тігі елде туған, Советлар Союзында. Бүгін ол yok. Biz бүгін тұрамыз зор, биік Ресейде. Ләкин өзімізді білгендерімізді, тілімізді, дінімізді, ғұрып-ғадаттарымызды, милли киімдерімізді, милли ризықтарымызды Рашшында біз өзіміздің балаларға, өзіміздің қонақтарға беруге тиіспіз. Әгер де біздің мәшіттеріміз болса, яки біздің тігі дұға қылатырға жерлеріміз болса, өзіміздің ятының балалар, ұрқылар табарға керек. Çünkü бітенде аларға біз бермесек кім берсін? Кырылтайга Коми Республикасының төрле шәһәрләрендә эшләүче мөхтәрият рәисләре җыелган иде. Башкарган хезмәткә нәтиҗәләр ясау, аралашу, тәҗрибә алмашу өчен мондый очрашулар бик кирәк. Дөресен әйткәндә, үзебезнең не юк, специалистлар юк бездә. Безнең алып баручы кеше юк. Без үзебез нәрсә нитабыз, эшли алабыз, нәрсә сөйли алабыз, нәрсә җырлый алабыз, шуның белән җырлыйбыз. Минем основной нем җыю кешеләрне, урнаштыру кешеләрне алып барганда шу звонок, телефон, диспетчер урынына ачам килмәгән, шулай дип әйтергә була инде. Ғұрып-гадәтләр кирәк, телдә кирәк, кызыксанган кешеләр дә күп. Без татар мына группасында укытабыз. Бездә балалар түгел, пенсияга чыккан кеше килә. Урыс кешеләре дә укырга, татар телен белергә киләләр. Шулай ук Башкортстаннан да кунаклар килгән иде. Сез хакында тик ыңгай гына сүзләр әйткә килә. Бүген сез үзенең нитеклем уйланылган, нитеклем әдерләнгән икәнен күрһәтте. Иң мөһиме бында бер атмосфера, халыкларның дуслыгы, татар, башкорт, коми халыкларының берлеге һәм дуслыгы. Мөхтәрият башлыкларын һәм активистларны рәхмәт хатлары, медальләр белән бүләкләделәр. Коми Республикасының җирле хөкүмәте дә мөхтәрият эшчәнлегенә югары бәя бирде. Әгърурланырлык эшләр дөрестән дә байтак. Киләчәктә шушы мөхтәрият каршында яшьләр оешмасында булдыру нияте бар. Безнең основной эштә эшләгәндә башлаган идек шушы милли мәдәни автономияның эшләрен күтәреп. Һаман да шуның белән әле яшибез. Халкыбызның гореф-гадәтләрен саклап, телен саклап, балаларыбызга шул телне өйрәтеп, мәктәпләрдә шундый эшләр белән шөгыльләнәбез. Шуңа күрә инделегрәк артистлар да килми торган иде. Без бу эшне башкарып башладык инде именно халкыбыз өчен, аның телен саклар өчен, балаларыбызны өйрәтер өчен ансамбльләр төзеп, театрлар оештырып төрле шәһәрләрдә, радио, телепередачалар оештырып шушы татар телендә. Атна сайын җомга дигән чыга торган иде 20 минутлы. Телевидение тапшыруларын әзерләп, мәктәпләрдә 4 мәктәптә без татар теле укыттык. Элегрәк инде ул 90 елларның башларында 7 ел буена 4 мәктәптә. Аннан инде, конечно, менә авырлыклар, үзегез беләсез, телевидение, радио барысы да инде коммерческое нигә күчте. Шунлыктан инде безнең андый мөмкинлекләр юк. Шулай булса да ансамбльләр төзегәч, шәһәрләрдән шәһәрләргә йөрибез. Автономиялар оештырып, шул концертны күрсәтеп, халык белән сөйләшеп, халык дәртләнеп китә, кызыгып китә. И шул барган шәһәрләребездә автономияларын төзеп кайтабыз. И бу автономиялар менә инде республика күләмендә 20 ел эшләп килә. Бик
рәхмәт сезгә, Гөлфира ханым, шундый эчтәлекле интервью өчен. Ә инде менә шушы съезд безнең Гөлфира ханымның туган көненә туры килде. Ул инде 27 ел буе мөхтәрият белән янып, көеп яши. Һәм инде күпме хуҗабикәне мөгаен аш-су серләренә, безнең үзебезнең татар милли ашларына өйрәткәндер шушы вакыт эчендә, име бит? Һәм Күкмара сәүдә маркасы белән берлектә без нәкъ менә сезгә шушы майсыз да ризыкны пешереп була торган табаны бүләк итәргә булдык. Рәхәтләнеп кулланыгыз, исән-имин булыгыз. Рәхмәт ясын. Алла берсә, мәктәпкә барып, технология дәресләрендә балалар белән кыстыбый тышлары катырып, бергә менә шушы балаларны милли ризыклар пешерергә өйрәтеп яшәргә язсын безгә киләчәктә. Һава торышы нинди булуга карамастан, Күкмара савыт-сабалары сезгә яхшы кәеф бүләк итәчәк. Якыннарыгыз һәм туганнарыгыз өчен рәхәтләнеп әзерләгез. Күкмара тәмле ризык, уңайлы савыт-саба. Комида яшәүче татарлар белән таныштыруыбызны алдагы тапшыруларда дәвам итәрбез. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Сыктывкар шәһәре, Коми республикасы. Узган гасырның 80-нче еллар уртасында элекеге СССРда үзгәрешләр чоры башланып, илебездә милли хәрәкәт яңа юнәлеш алган бер чорда Татарстан Республикасыннан читтә беренчеләрдән булып Татар милли оешмасы Ульяновский өлкәсендә теркәлә. 1988 елда туган тел дип аталган җәмгыятькә рәис итеп Бөек Ватан сугышы һәм хезмәт ветераны Кыддус ага Сафиуллинны сайлап куялар. Шушы көннәрдә генә Ульяновский милли хәрәкәт активистлары Кыддус аганың туган ягында булып, аны искә алу кичәләре, авылдашлары белән кызыклы очрашулар уздырдылар, ветеранның каберенә зиярат кылдылар. Кыддус ага Сембер төбәгенең элегелектән татарлар күпләп яшәгән Карсун районы Сакускай, русча әйтеп әйтсәк, Уразовка авылында 1923 елда туган. Бүген район исемен йөртүче Карсун сүзе дә татарның кар суы дигән сүз тезмәсеннән алынган. Бу хакта рәсми тарихи документларда да язылган. Сакускай Сембер губернасының борынгы авылларының берсе, аңа 17нче гасырда нигез салына. Заманында авылда 3 мәчет булган, шуларның берсе күп авырлыклар белән байтак кеше гомере бәрабәренә бүгенге көнгә хәтле сакланып калган. Бу мәчет урынында мәчет булган. Ул мәчет янган. Янган, җиргә тике янган, бер нәрсә калмаган. Вот. Аның урынына инде салалар шул мәчетне яңгыны. Бу мәчет бер көнгә генә түгел, бер намазга да ябылмаган. Шул чорда авылның иң хәлле кешесе Якуб байның менә бу 2 катлы таш йортында Совет хакимияте елларында мәктәп була. Аның каршындагы мәчет 1884 елда төзелә һәм ул бүген дә авыл халкына хезмәт итә. 1884 елда төзелгән әлеге мәчет бинасы белән бергә мәчеттә мулланың намазлар укыту өчен Минбәре һәм аның мулланың таягында сакланып калган. Октябрь революциясеннән соң мәчет гыйбадәтханәләргә һөҗүм башлангач, авыл халкы мәчет манарасын кистерми, ябылудан саклап кала. Аның бүгенге көнгә чаклы саклануында аеруча Сабирҗан бабай Абделманов күп көч куя. Ул инде анда кечсез налоглар куеп, ниләр куеп инде ябырга тырышканда, ул шул налогларны түлли, үлән җыеп, тамыр тартып, әллә ничектән өйеннән куып чыгаралар, икенчегә кирә, икенчедән аны тагын куып чыгаралар, мунчага кирә, мунчалардан куып чыгаралар берничә мунчалардан. Шулай иттереп, авылның инде ылы бабайлары белән бергә шул мәчетне аның иң инде роли инде иң зур үзендә. Кыддус абыйның бабасы да, әтисе дә авыл мәчетләренең берсендә имамлык итәләр. Бу Кыддус ага авылның укымышлы һәм зыялы нәселеннән булуын күрсәтә. Кыддус абыйны мин куркбас, бик тә акыллы, бик тә милли җанлы кеше иде. Бүген күрәбез, нәкъ менә аның шундый сыйфатларга ия булу аркасында без 80нче еллар ахырында безнең милли мәсьәләләрне чишүдә бик күп алга киткән булып чыктык. Башка төбәкләр белән чагыштырганда, шул ук газета чыга башлау, телетапшырулар һәм озак та үтми милли мәдәният үзәге ачылуы һәм башка төбәкләрдән аермалы буларак беренче булып бездә Сембер язлары дигән альманах чыга башлады. Ульяновск өлкәсендә милли хәрәкәткә нигез салучы Кыддус ага төбәктә зур иҗтимагый эш алып бару белән бергә буш вакытларында шигырьләр язу белән дә шөгыльләнә. 1995 елда аның тырышлыгы белән Ульяновскида беренче тапкыр Сембер язлары дигән татар китабы дөнья күрә. У него была большая страсть писать стихи. Он писал в любое время, когда у него была возможность. И днем, и ночью. То есть у него постоянно были экспромты. Узган гасырның 90нчы елларында Кыддус ага мишәр татарларының сүзлегендә эшли башлый. Безнең архивта шул чорларда аның белән язылган әңгәмә дә сакланып калган. Сүзлек ул
Мен әллә кашан кирәк дип тора идем аны. Бардым, элек төзедем, төзәргә авыр булды әлбәттә. Күп китаплардан җәргә туры килде. Монда нибарысы 2000 ярым сүз. Ләкин менә кешеләр бит газетны, журналны, китапны алалар да укыйлар. Берәр сүз шунда авыр килеп чыга да, аңламыйбыз дип аны ташлыйлар, укымыйлар. Шуның өчен килде миңа фикер, язарга кирәк сүзлек, халыкка аңлатыр өчен. Аның өстенә мин 1-2 ел эшләдем. 92 елда дигән бетердем язып. Казанга тапшырдым инде аны. Моннан нәкъ 30 ел элек бер төркем татар зыялылары шәһәребезнең 17нче милли китапханәсенә җыелып, илебездә беренче татар туган тел оешмасына нигез салдылар инде. Шуңа күрә бу бина бүгенге көндә Сембер татарлары өчен тарихи урын булып санала. Беренче көннән җиңел булмады аны оештыру. Безнең милләтебезнең уже шул вакытта каны кайный иде инде. Эче пыша иде инде. Шундый милләт җанлы кешеләр җыелып, үзебезнең ник телебез юк, ник безнең газетебез юк, ник безнең радиодан бирмиләр безгә сүз дип без бик борчыла идек. Шул арада безгә Алланың рәхмәте белән Котлы Сабый килеп чыкты Сафиуллин. Карсунлар данлы якташларын бүген дә җылы хисләр, матур хатирәләр белән искә алалар. Кызганычка каршы Кыдусага Сафиуллинны тере чагында күрмәдем. Но без аның шигырьләрендә үстек. Мин үзем профессия буенча укытучы идем. Аның шигырьләрен беләбез, аның шигырьләренә язылган җырларны җырлап үскән идек. Татар милли хәрәкәте активистлары районда булган көнне башта авыл зиратында булып, ветеран каберендә Коръән укыдылар. Туган авылы Сакускай мәдәният йортында булган иске алу кичәсендә катнаштылар. Аннан соң очрашу район китапханәсендә дәвам итте. Бирдә дә Кыдус ага турында байтак кызыклы истәлекләр сөйләнде, шигырьләре укылды. 24 ноябрьдә исә Семберлеләр туган тел оешмасының 30 еллыгын билгеләп үтәчәк. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Татарлар тапшыруы дөнья гизә. Шушы көннәрдә генә безнең төшерү төркеме Дагыстан Республикасының Махачкала шәһәрендә булып кайтты. Бу төбәктәге милләттәшләребез белән аралашып, аларның яшәеше, көн күреше белән таныштылар. Әйтергә кирәк, монда 4000-нән артык татар яши. 2016 елдан Туган тел татар оешмасы эшли. Бүген без сезгә әлеге төбәктән видео язма тәкъдим итәбез. Дагыстан Республикасында, аның башкаласы Махачкала шәһәрендә, Төньяк Кавказ федераль округының иң зур каласында. Әйтергә кирәк, татарлар тапшыруы бу төбәктә тарихта беренче тапкыр. Бүген Дагыстан Республикасында 4000 милләттәшебез гомер кичерә. Татарларның бу җирләргә күпләп күченеп килүләре 20нче гасырның 1920 елларына туры килә. Идел буендагы ачлык күпләрне үз урыныннан кузгалырга мәҗбүр итә. Бүген биредә чыгышлары белән Татарстан, Ульяновск һәм Әстерхан өлкәләреннән булган татарларның нәсел дәвамчылары яши. Милләттәшләребезнең күп өлеше Махачкалада яши. Шулай ук якын тирә шәһәрләрдә, таудагы авылларда да күпләп гомер итәләр. Бүген аларның барысында җирле туган тел татар оешмасы берләштереп тора. Ул 2016 елда рәсми рәвештә теркәлү узган. Җитәкчесе Кадырова Эльмира Фәрит кызы. Татар оешмасын булдыру идеясе инде 1990 еллардан ук. Бу берләшмә безгә кирәк иде. Үткәннәребезне, тарихыбызны бөртекләп җыябыз ди Эльмира ханым. Татарларның Дагыстан җирендә эзләре тирән. Первая мечеть в Дагестане, в Махачкале точнее, основал именно татарский деятель. Она была на Котрова. То есть она была построена на подати, или как их правильно сказать, прихожан. Да? Вот. Пожертвования прихожан, да. И вот на эти пожертвования он сам построил эту мечеть. Вот. Потом очень интересный факт тоже. Основателем радио в Дагестане тоже являлся татарин Хайрулин. Вот, то есть он первый, который вот здесь как бы, да, озвучил вообще и принес в Дагестан, скажем так, это именно радио. Потом еще, вот интересные просто факты, потом еще, например, первые медресе
были тоже татарские. Они были именно в городе Кизляр, есть такой город в Республике Дагестан. Бүген татар оешмасы төрле юнәлешләрдә эшли. Дин, тел, мәдәният алдынгы урында. Яшьләр белән эштә оештырылган. Алар өчен татар якшәмбе мәктәпләре, милли бию курслары бар. Иң мөһиме аларның милли үзаңнары көчле. Когда ты с детства растешь и видишь, как на татарском разговаривают, как праздники наши проводятся, как это все проходит и с какой душевностью это все проходит, ты в любом случае не можешь это все пропустить мимо себя впустую. И в любом случае ты, я считаю, как-то внутри, в сердце у тебя остается вот эта вот частичка, и ты эту частичку уже несешь дальше для следующего поколения. Каждым днем я хочу вот какую пользу приносить и татарам в Дагестане, и всему Дагестану. Дагыстан Республикасы күп милләтле төбәк, 14 дәүләт теле, һәрберсе 8 дәрәҗәдәге хокукларга ия. Мәктәпләрдә һәр теләгән кеше үзенең ана телен үзләштерә. 14 телдә дә диярлек газета, журналлар басыла, радио, телевидение эшләп тора. Халыклар дуслыгы йорты каршындагы Россия халыклар дуслыгы музеенда да булдык. Башка милләтләр белән бер рәттән татар халкы да дәрәҗәле урын тота биредә. Халкыбызның мәдәниятен, үзенчәлеген күрсәтүче махсус стенд булдырылган. В Дагестане у нас проживают 36 национальностей, коренных национальностей. Вот, есть, конечно, малые народы, но в основном 14 у нас титульных наций. На сегодняшний день самая большая диаспора здесь считается азербайджанская диаспора. У нас в Доме дружбы есть создан общественный совет «Дружба», и вот одним из членов этого совета является именно сообщество татар Дагестана. Мы с ними сотрудничаем, они очень активные, проводим с ними праздники, мероприятия, и они тоже очень активно участвуют в жизни этого общественного совета «Дружба». Гомумән татарлар исеме бу диварлар эчендә генә түгел, Махачкала шәһәрендә генә 2 мәчет татар дин тәгълиматын таратучыларның исемнәрен йөртә. Без алар белән сезне әле алдагы тапшыруларыбызда таныштырырбыз. Дагыстан Республикасында йолаларыбызны үтәүче һәм буыннан буынга тапшыручы зур татар нәселләре яши. Йөрәкләрендә халкыбызга булган зур мәхәббәт хисләре. ТНВ Планета каналы безне тарихи ватаныбыз белән тоташтырып торучы бер күпер ди алар. ТНВ каналны карап торабыз. Безнең телевизорыбыз күрсәтә, бик инде яратабыз, бик яратабыз. Спектакль, концерт. Мин бик тә спектакль яратам. Ходай Тәгалә сезгә саулык бирсен, сәламәтлек бирсен, я Раббым Алла. Шулай безнең халкыбызны, татар халкын зурлаган өчен бик зур рәхмәтләр белдерәм сезгә. Сезнең киләгән эшләрегездә эшләгән адәмнәргә, сезне монда ебәргән адәмнәргә дә бик зур рәхмәт. Кунакчыл булуыгыз, ачык йөз белән каршы алуыгыз өчен үзегезгә рәхмәт. Таулар иле Дагыстан җирендә яшәүче милләттәшләребез хакында сөйләүебезне киләсе тапшыруларыбызда да дәвам итәрбез. Гөлия Садыкова, Татарлар, Махачкала, Дагыстан Республикасы. Симбика образы, изге урыннар, кыйммәтле Казан мәчесе, булар барысы да Мәскәүнең милләтләр йортында оештырылган күргәзмәдә. Татарстан рәссамнар берлеге оештырган күңелемдә туган ягым дип исемләнгән күргәзмә төрле яшьтәге авторларның эшләрен җыйган. Алар Татарстан Республикасының Ярчаллы, Түбәнкама, Әлмәт, Леногорск, Зәй һәм башка шәһәрләреннән танылган рәссамнар. Күргәзмәдә 100дән артык иҗат һәм график эшләре тәкъдим ителгән. Иң кызыклы эшләр һәм алга таба хезмәттәшлек итү планнары турында федераль башкаладан безнең материалда. Менә сезнең каршыгызда шушы күргәзмә катнашкан рәсем гасырлар авазы дип атала. Бу безнең Булгарыбызга багышланган, бөек Булгарыбызга һәм инде композицияның иң югары урында кешнәп чабып барган ат башы сурәтләнгән. Чөнки безнең халык татар халкын атсыз күзалларына китереп булмый. Картина ул бер күркәм мизгел хисләр агымын киндердә мәңгеләштерү. Иҗат кешеләре әнә шундый фикердә. Билгеле күргәзмәгә килүчеләрнең үз фикере, үз карашы. Октябрь айы Мәскәүдә күпләрнең күңелендә менә әлеге милләтләр йортында ачылган Татарстан Республикасы рәссамнары күргәзмәсе белән истә калыр. Казан, Чаллы, Түбәнкама, Урысу һәм республиканың башка шәһәрләреннән килгән осталар үзләренең эшләрен тәкъдим иттеләр. Аларның һәр кайсысы җитди сайлау аша узган һәм күргәзмәгә иң яхшылары гына эләккән. В выставке участвует более 120 работ, более 90 художников.
В экспозиции представлено немножко поменьше работ, но, тем не менее, мы постарались создать так экспозицию, чтобы хотя бы по одной работе присутствовало от тех художников, которые были отобраны. Картинада рәссам үз тәҗрибәсе аша хисләр өстәп эчке дөньясын чагылдыра ди Виктор Тимофеев. Ул күп еллар иҗат итә. 1971 елда республикабызның Качалов театрына буяучы булып килгәч, Виктор шунда ук сәнгать дөньясына гашыйк була. Һәм 10 елдан соң аның картиналары Мәскәү үзәгендә. Искусство должно быть чуть-чуть ироничное и чуть-чуть с юмором. Поэтому, когда, на мой взгляд, не может быть очень серьезной картинки. Серьезная картинка – это нонс. Күргәзмәнең төп максаты халыкка хәзерге татар авторларының осталыгын күрсәтү, башка милләт вәкилләре белән элемтә урнаштыру һәм Мәскәү татарларын тарихи ватаннарының сынлы сәнгате белән таныштыру. Экспозициядә картиналар, скульптура, шулай ук зәркән сәнгате әсәрләре тәкъдим ителде. Рәссамнар исә якташлары сәнгате өчен горурлануларын яшермәделәр. Biz Мәскәүгә монда беренче мәртәбә килү түгел. Безнең инде бу 4нче мәртәбә эшләребезне күрсәтү һәм менә шу милләтләр йортында, шу милләтләр букетында безнең рәссамнарыбыз да аерылып тора. Аларның да шундый көчле профессионал эшләре булуы беренчедән бүтән милләтләр арасында рухыбызны ныгыта һәм горурлык хисләре ятса, икенчедән монда төрле милләт вәкилләрен чакырып эшләрне күрсәтү һәм алар да шунда күргәзмә белән килергә мөмкинлек бар шунда аларга да. Күргәзмәгә килүчеләрне төсләр ташкыны, туган җир гүзәллеге, аның җылы хатирәләре каршы ала. Бәйрәм кунаклары тәкъдим ителгән эшләрдән бик канәгать калды. Туган ил сагындыра диялар. Иң күңеллесе татар авылларында үткән балачак хатирәләре. Туган җирләрен күреп, бу картинаны карап, йөрәктән җылап йөрисең, Татарстанда булган кайчак күргәзмәләргә Югары бардай буласың, яра ара, менә монда килгән күргәзмәне күрү үзе бер бәхетле көннәр. Күргәзмәнең авторлары һәм оештыручылары Россия рәссамнар берлегеннән рәхмәт хатлары алдылар. Ә инде киләсе елның язында Мәскәүнең милләтләр йортында Кырым татарлары белән берлектә нәзакәтле сәнгатьләр күргәзмәсен ачу планлаштырыла. Күңелемдә туган ягым күргәзмәсе 12 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Ләйсәнә Садретдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Хөрмәтле милләттәшләр, бүген якшәмбе чыгарылышында атна дәвамында халкыбыз тормышында булган кайбер вакыйгаларны барладык. Сау булыгыз, исән имин очрашырга язсын.